Исәнмесез, эфирдә аңлалыклар вакыты, студияда Лина Хәсәншина. Әлмәттә Заманча театр фестивале узды. Бөгелмәдә Владимир Высоцкийны искә алдылар. Октябрь бистәсендә ат спорты буенча ярышлар узды. Әлмәт муниципаль районының наркотикларга каршы комиссиясе һәм хукук бузуларны профилактиклау буенча ведомство ара комиссиясенең уртак утырышында райондагы агымдагы вазгыятькә кагылышлы мәсьәләләр тикшерелде. Теманы Лейсан Галиева дәвам итә. Утырыш полиция начальнигының җәмәгать тәртибен саклау буенча орынбасары подполковник Ленар Рәхмәтуллинның чыгышы белән башланды. Ул хәзерге вакытта экстремистик эшчәнлекнең аерым контроль астында булуын билгеләп үтте. В марте прошлого года внесены изменения в Кодекс административных правонарушений в части дискриминации вооруженных сил Российской Федерации. Если в прошлом году мы привлекли 4 человека, в этом году с начала года мы привлекли 6 человек к административной ответственности. Хәзерге вакытта мондый җинаятләрне булдырмау максатыннан социаль челтәрләр мониторингы алып барыла. Киңәшмәдә районда наркотикларның торышына аерым игътибар бирелде. 1 июньгә районның 1077 кешесе наркологик исәптә тора. Наркоҗинаятчыларны ачыклануда уңай динамика күзәтелә. Выявлено наркопреступлений без учета условно выделенных больше на 13 фактов, в том числе тяжкой особой тяжкой категории на 19, сбытов на 29. Ликвидировано 3 наркопритона, аналогично период прошлого года было 3. Әлмәттә беренче тапкыр Заманча театр фестивале узды. 3 көн дәвамында тамашачылар өчен мастер-класслар, паблик-токлар, перформанслар, театраль лабораторияләр һәм спектакльләр оештырылган иде. Аларны танылган Мәскәү, Санкт-Петербург, Казан һәм Әлмәт осталары уздырды. Узган елның сентябрендә Татнефть хәйрия фонды ярдәме белән Аулак театраль мәйданчыгы ачыла. Ул Әлмәт иҗтимагый үзәгендә эшләп килә һәм социаль заманча театрларны үстерә. Мастер-класслар, лабораторияләр һәм спектакльләр көн узын узды. Мисал өчен, Нәмәстә татар диалекталь сүзе белән аңлатылган жанрда чисты спектакль тәкъдим ителде. В общем-то, это работа с непрофессиональными артистами, где люди делятся своими радостями, своими огорчениями, своими победами. Авыл тормышы, кызлар хыяллары һәм малайларның зарланулары турындагы чисты спектакле йөрү, хәрәкәтсез калу һәм чиста бәхет белән бүлешү белән үзенчәлекле. Эта постановка, она как раз относится к социальному театру, то есть это театр, где, возможно, чаще участвуют непрофессиональные актеры, это работа с какими-то сообществами, это работа с людьми с особенностями. Каракүз этномодерн фестивале кысаларында узган Заманча театр фестивале социаль театр, инклюзия дөньясы белән таныштырды. В концертном зале проходит спектакль, пластический спектакль «Ильнур и Лея». Это ребята из города Казань, практика движения. Заманча театр фестивале сау-сәламәт кешеләргә соңгырау, начар күрүче һәм начар ишетүче кешеләрнең үзенчәлекле тәҗрибәсе белән танышу мөмкинлеген бирде. В пластическом спектакле участвуют 2 актера с синдромом ДЦП. Пластический спектакль построен на том, чтобы мы, люди обычные, пришли и посмотрели на взаимоотношения, какое у нас может быть взаимоотношение вообще в нашем обществе. И я думаю, что каждому зрителю необходимо такие пластические, тем более спектакли, посмотреть. Һәр спектакльдән соң фикер алышу узды. Тамашачылар актерларның нәрсә күрсәтергә теләгәнен фаразлады, ә авторлар үзләре салган асылны аңлатты. Ел сайын 25 июльдә Россиянең танылган шагыйре, музыканты һәм актеры Владимир Высоцкийны искә алу көне билгеләп үтелә. Бөгелмәдә аның хөрмәтенә Яшьләр сарае мәйданында әдәби-музыкаль кичә оештырылды.
Владимир Высоцкийның җырлары һәм шигырьләре бүген дә меңләгән кешенең йөрәкләренә юл таба. Алар бүген дә популяр. Хәтта Бартның вафат булуына 43 ел узса да. Бөгелмәлеләр, лениногорскийлар аның җырларын Яшьләр сарае мәйданында башкара. Бу чара шагыйрь, актер, музыкант истәлегенә багышланган. Когда мы узнали о том, что вот сегодня, немножко такая траурная дата, конечно, день смерти Владимира Высоцкого, мы все-таки захотели его провести, и мы удивились тому, что был отклик на это от ребят. Для того, чтобы жить даже в настоящем и идти в будущее, нужно знать прошлое. И вот прошлое, оно состоит из таких талантливых и легендарных людей и в их произведениях. Владимир Высоцкийның шигырьләрен һәм җырларын тыңларга өлкән яшьтәгеләр дә, яшьләр дә җыелган. Александр Медвежевка 15 яшь булганда бәхет елмая. Ул шәхсән Высоцкий концертында Казанда Тире фабрикасының юбилеенда була. Бүгенге концерт мине үткәндәге истәлекләргә кайтарды ди ул. В то время он был, конечно, популярен среди определенного круга людей. Его песни звучали. Сейчас в наше время, наверное, уже мало кто помнит такие не пластинки даже, а на костях были пластинки. Это были рентгеновские снимки, на которых самодельно писали. И вот он на этих снимках звучал. И пригласили его на этот концерт, и я чисто случайно попал. Җырчының дус турында җыр, таулар белән саубуллашу һәм башка әсәрләрен Бөгелмә халкы берничә сәгать дәвамында ләззәтләнеп тыңлады. Чараны оештыручылар тагын бер бард җыры концертын оештырырга планлаштыра. Ул август ахырында Үзәк мәйданда узарга тиеш. Айгөл Шәрәфиева, Зирәк Сәйдкулов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Колабызның 50 еллыгы исемендәге яшьләр үзәге мәйданчыгында атна сайын бәхетле Әлмәт марафоны уза. Ул атна азагы җиткәнче үк колабыз халкына күңелле ял итәргә, матур һәм файдалы итеп кич уздырырга ярдәм итә. Бәхетле Әлмәт марафоны кысаларында узучы чаралар һаман сайын күбрәк кешене җәлеп итә. Ямьле җәй айларын мәдәни файдалы уздырып була икән, әлбәттә форсаттан файдаланырга кирәк. Һәм колабыз халкы шулай итә дә. Бәхетле Әлмәт марафоны атна сайын яңа активлыклары белән сөендерә. Бу атнада инде бутоньеркалар ясау буенча мастер-класста катнашу мөмкинлеге бар иде. Сидел кузнечик, совсем как огуречек, зеленый он был. Представьте себе, совсем как огуречек. Представьте себе, зеленый он был. Бик теләп активлыкларда катнашучы олысы кешесеннән тыш сәхнәдән күз алмаучылар, сәүдә рәтләре белән танышып йөрүчеләр дә бар. Катнашучылар һәм оештыручылар арасында беренче тапкыр килүчеләр дә, бер марафонга да килмичә калмаучылар да бар. Мисал өчен Рәмзия туташ глютен һәм шикәрсез мармеладларын һәрчак тәкъдим итә. Атна сайын бәхетле Әлмәт марафонына киләм, бик теләп катнашам. Мармеладлар Европадан заказ бирәм, сатам, турецкий пахлавалар. Бик теләп калалар. Яшьләр үзәге мәйданчыгына килүчеләрнең яны торган күзләре оештыручыларны сөендерә һәм дөрес юнәлештә эш алып баруларын күрсәтә. Үзләренең күңеленә якын һөнәрне табып, шунда катнаша ала. Кемдер җырлый, кемдер бии, кемдер ниндидер остаханәләрдә катнаша. Бу әлбәттә сөендерә һәм инде әйтергә кирәк, бәхетле яраткан Әлмәтебездә шушындый мәйданчыкларда чаралар гөрли икән, безнең Әлмәтебездә яшәү тагы да уңайлырак шартлар тудырылган дигәнне аңлата. Бәхетле Әлмәт марафоны өстәл уеннары, агач эшкәртү, рәсем ясау, чүлмәк ясау остаханәләре белән истә калачак. Мне очень понравится Яншарни, мастерство. Было очень интересно, как вот сделать вот этот штук. И еще мастер-класс нарисовали там на штук. Тоже было интересно. Молодежный центр молодцы, чтобы они смогли организовать такое мероприятие. Октябрь бистәсенең от спорты мәктәбендә Татнефть компаниясенең җәйге кубогына конкурс буенча ярышлар узды. 2 көнгә сузылган турнирда Октябрь, Әлмәт, Яршаллы, Алабуга, Нурлат спортчылары чыгыш ясады.
Ярышлар Татнефть компаниясы гамәлгә ашыра торган Татарстан Республикасының көньяк көнчыгышында от спортын үстерү программасы кысаларында от спортын популярлаштыру һәм пропагандалау, иң көчле спортчыларны һәм атларны ачыклау, спорт осталыгын арттыру, масса күләм от спортын үстерү, сәламәт яшәү рәвешен пропагандалау максатында үткәрелә. Ярышларда республиканың төрле шәһәрләреннән килгән 50 спортчы катнашты. Алар төрле авырлык һәм биеклектә каршылыкларны үттеләр. Спортчылар 8 маршрутта көч сынашты. Аның 3-се Актүбә от спорты манежында шөгыльләнеп, күп тапкырлар җиңү яулаган. Шөгыльләнүләр вакытында травма алган спортчы Адель Халиуллина дәвалауга багышлана. Это такие эмоции, то, что в твою честь соревнования делают. Приехало столько людей, очень круто. Җайдаклар арасында Актүбәдән Тимур Захаров та бар. Ул Франк кушаматлы аты белән конкурда чыгыш ясады. Монда иң мөһиме бирешмәскә. Җиңелсәң дә күңелеңне төшермәскә кирәк. Күп шөгыльләнсәң, җиңү барыбер озак көттерми ул. Ярышларны ачу тантанасында Азнакай муниципаль районы башлыгы Марсель Шайдуллин, Татнефть компаниясе социаль үсеш буенча генераль директор урынбасары Рөстәм Мөхәммәдиев та катнашты. Компания Татнефть принято решение развивать. Татнефть җитәкчелеге тарафыннан Актүбә бистәсен үстерү турында карар кабул ителде. Бүген бистә үсә, аның киләчәге бар. Бигрәк тә экопоселок үстерү өчен зур көч һәм финанс ярдәм бирелә. Мин барлык актүбәлеләрне бу зур перспектива белән тәбриклим. Поздравляю активинцев. Конно-спортивном манеже, который построен благодаря Әлеге ярышлар Татнефть компаниясы ярдәме белән төзелгән манежда уза. Моның өчен без нефтчеләргә бик рәхмәтле. Татнефть кубогына уздырыла торган ярышлар бүген Адель Халиуллинны дәвалауга багышлана. Ул безнең чемпионыбыз. Адель это наш спортсмен, наш чемпион. Ярышлар 2 көн дәвам итте. Тамашачылар рәхәтләнеп күңел ачтылар. От спортының иң матур һәм нәфис түрен күрделәр. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлегә шулар, мин Лина Хәсәншина һәм монтаж операторы Динара Гайнуддинова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.